Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 20 яшьлек матур юбилейлы туган көнен гүзәл кыз бала Монголова Эльвира Газинур кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Руфия Шамиловна, апасы Рәмзия тормыш иптәше Раил, племянницасы Амира, әбисе Разия Сулеймановна, абысы Гилфан тормыш иптәше Зөлфия, уллары Динар, абысы Марат тормыш иптәше Гөлия, уллары Илшат һәм Реналь, сөйгән яры Илгиз һәм барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 20 ел элек гаиләбез күгендә якты йолдызыбыз булып, татлы балабыз кабынды. Эльвирочкабыз икенче кызыбыз булу сәбәпле апасына карата назлырак булып үсте. Барыбыз да аны үлеп яраттык. Кызганычка каршы 5 ел элек әтисе көтмәгәндә вафат булды. Барыбыз өчен дә бу олы югалту иде. Бүген татлы балам әтиен күрсә икеләтә шатланыр иде. Чөнки мәктәпне укып бетереп син инде үзең сайлаган һөнәрең буенча намуслы килеш эшләп киләсең. Без шатланабыз да, горурланабыз да синең белән. Шәфкать туташы булып эшләр өчен синең сыман улы йөрәк, киң күңел иясе булырга кирәктер. Чөнки синең сыман кешеләр генә һәр вакыт кешегә ярдәм итәргә ашкынып торалар. Шуңа да якты киләчәккә син лаек акыллыбыз. Мәрхәмәтле, ярдәмчел, гөл ачык йөзле, гомердә моңая белми торган былбылыбыз син. Менә инде кабат синең туган көнең килеп җитте. Син безнең гаиләбезнең шаулап торган чишмә башы, йөрәкләребезне җанландырган, күңелләребезне куандырган сөекле балакайыбыз. Сиңа карап барыбыз да сокланып торабыз. Кадерлебез безнең акыллы, тәртипле кыз бала. Көз нурыбыз, без сине чын күңелдән матур юбилеең белән котлыйбыз. Киләчәктә дә бар хыялларыңның тормышка ашуын, бар максатларыңа ирешүеңне телибез. Әниеңә сердәшче, апаңа сердәшче һәм ярдәмче, якыннарыңа төпле киңәш бирүче, без туганнарыңны гел сөендерүче бала булып кал. Ашыкма син, Эльвирабыз, яшьлегеңнән китергә. Аннан киткәч күп авырлык туры килер үтергә. Елмаюың чишмә сыман, телләрең балдай татлы. Иң кыйммәтле бүләк булдың, язмыш дигәне катлы. Югалмаска олы юлда телибез сиңа бүген. Һәр чак аяз булсын иде баш очыңдагы күгең. 20 яшь җилкәләрдә канатлар үскән чагы. Әйләнеп яңадан килмәс бу матур мизгел тагы. Куйган максатларыңа да атланып адым басып, олы бәхетләр килсен ул бары яклардан да ташып. Сөенешеп сиңа карап без дә шатланык әле. Гомреңнең иң дә матур чәчкәләр аткан мәле. Хөрмәтле Эльвира Газинуровна, бар теләкләр чынга ашсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп ал әле. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Гомерләр уза дип моңаеп утырма, тагын бер яна әле мәхәббәт утында. Гомерләр уза дип моңаеп
Туган көн